Балтач сөйли. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Без район хәбәрләре тапшырабыз. Бүген район үзәге Балтач чын бәйрәм төсмерен алды. Бу күренешне аңларга да була. Бүген бездә авыл хуҗалыгы һәм социаль тармак хезмәткәрләренең алдыңгылар җыены. Шул уңайдан сезнең игътибарыгызга кырлар буйлап җырлап киләм дип исемләнгән музыкаль композиция тәкъдим итәбез. Зәңгәр күкне канатлары белән Кочып сайрый җитез тургайлар. Кояш нурларында иркәләнеп, яшелләнә иркен тугайлар. Күңелләргә тиңсез рәхәтлек бирә, язгы шау-шу, парлы җир исе. Вакыт җитте, кырлар кочагына, уңыш өчен ашык игенче. Маңгай тирең тамган басуларда дулкынланып үссен игеннәр. Ил табынын мулрак итү өчен ныклы нигез булсын бу көннәр. Игеннәр нинди матур булып өлгереп җиткән. Рәхмәт, җирәнкәм. Быел да кимхур итмәдең. Табигатьнең юмартлыгы, үзебезнең тырышлыгыбыз нәтиҗәсендә нинди мул уңыш үстереп бирдең.
Туған яғым қыр яғын, иеннер уар яғын, сендегідей алсу таңлар қай жерлерде бар тағын. Сендегідей сұлу ярлар қай жерлерде бар тағын. Атқармын көріклері, юк біздің кебіклері. Қызлар көрсін, әне нинди була Балташның егетлері. Қызлар көрсін, әне нинди була Балташның егетлері. Сихри серлі тауларың, ойынтықлы ярларың, сендегідей ұлмар қызлар қай жерлерде бар тағын. Алтын құлы тырық жоллар қай жерлерде бар тағын. Таққармын көріклері, юк біздің кебіклері. Қызлар көрсін, әне нинди була Балташның егетлері. Қызлар көрсін, әне нинди була Балташның егетлері. Сенде өмір юлларым, тәуге қызмет юлларым. Алман өзіңе тартасың, бик яратам Балташым. Уйкисәрні яңартасың, бик яратам Балташым. Тартармын көріклері, юк біздің кебіклері. Қызлар көрсін, әне нинди була Балташның егетлері. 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 Қырлар бойлап жырлап келемегеншелер янына, олар тұрыш қызмет қояр райына біз хақына. Эй, оңыш оңған, арыш бұдай жетішкен, ішли арғансыздар, әйдәгіз яу етішкен. Басу қырлар үстінде көтерілген тузанар, әлі қоян көрініп тұра комбайындар узғанар. Эй, оңыш оңған, арыш бұдай жетішкен, ішли арғансыздар, әйдәгіз яу етішкен. Әне келе автомобиль түйеген әрдей бұдай, кіші ярына қызықма өзіңе біздің құдай. Эй, оңыш оңған, арыш бұдай жетішкен, ішли арғансыздар, әйдәгіз яу етішкен. Биік таудан миңа таба ұшып келе бір қырға, ішләгенің шумнан білем ашлық қайтам барға. Эй, оңыш оңған, арыш бұдай жетішкен, ішли арғансыздар, әйдәгіз яу етішкен. Татар әйтә тары ярма, урыс әйтә пішено, Мари әйте ташураш, отмұрта тәрекенер. Эй, оңыш оңған, арыш бұдай жетішкен, ішли арғансыздар, әйдәгіз яу етішкен. Бит бұл битіп жырлар сузып, жетер шумда тоқталайық, жырығызны тәмамладық, инде бір бейіп алайық. Балташым, туған жерім, сенің güzel табиғатыңны, бай көңілі үшін тұрыш халқыңны, милләтімнің йолдызы болған ул қызларыңның суретлері үшін сүзлер izledim.
Синең туфрагыңда үскән, челтерәп аккан саф сулы чишмә суларын эчеп, иҗатка рухланган районыбыз шагыйрьләреннән, язучыларыннан да матуррак итеп әйтеп булмастыр. Азга гына синнән югалсам да, сагынам сине килә күрәсем. Babamlarni gezin, oynab o'sgan jirim, nishig etib tashlab ketasan. Yoldoshim, yoldoshim, umrlikka seni sayladim. Shoshma bo'ylarini oyasin. Yoldoshim, yoldoshim, umrlikka seni sayladim. Shoshma bo'ylarini oyasin. Kechirlarda yurib borib tolib, qo'yaningga qaytib sığındım. Hizmet siyah oldum, yiraklarda daldım, g'ururlig'im mening boltaşım. Boltaşım, boltaşım, umrlikka seni sayladim. Shoshma bo'ylarini oyasin. Ko'krab o'saygan qirlarimda, o'rmonlarim cheksiz xazina. Botirlarim bilan tarix betlarida yashasin boltaşim mangiga. Boltaşim, boltaşim, umrlikka seni sayladim. Yoshlarga qayta, shoshma bo'ylarini oyasin. Boltaşim, boltaşim, umrlikka seni sayladim. Yoshlarga qayta, shoshma bo'ylarini oyasin. Yoshlarga qayta, shoshma bo'ylarini oyasin. Shoshma bo'ylarini oyasin. Senda qolar ketmang boltaşim. Ko'p bayramlar unutilsa g'ajabmini. 40 turli o'zgardi bit bor dunyosi. Burungidan kelib o'zgarmagan bayramlar bor. Xizmat to'yi bugun bizda. Xizmat to'yi. Bayram itigali do'stlar, motor etib. Bu bit bizning xizmat bayrami. Ishlagan ko'k yolday tablik. Unutdik mashaqqatlarni, ey dala. Iginshiga donjirlik biz bugun. Shunga oshsin oning uylari. Bayram bilan sizni rayondoshlar, bayram bilan seni boltaşim. Xayrli kun, hurmatli rayonimizning xizmat oldinlari, bayramimiz qo'noqlari. Tug'an yoq, yurakka yoqin ham qadrli bu so'zlar. Nindigina xizmatda, nindigina yoshda bo'lsa-da kishi shu izgi jirina bosh iya. Har shoq oni irkin, yamli ham donli etib ko'rgatiri. Шуңа күрә дә районыбыз халкы игелекле хезмәттә кайнап яши. Тагында куанычлырак уңышларга ирешергә омтыла. Фидакар хезмәтегезгә иң олы, иң җылы рәхмәт хисләрен ирештерү өчен сезне Болташ муниципаль район башлыгы Рамил Рашид улы Анатполинга бирәбез. Рәхим итегез.
Hayırlı gün, hürmetli Marat Mustafoviç, muhterem veteranlarımız, bizning bugungi şarаны ulug'lab qaytgan kelgan qadrli qo'noqlarimiz ham shulay bizning oldingilarimiz, rayondoshlarimiz. Bugun biz shu muhabbat madaniyat yurtida Ауыл xo'jaligi oldingilarin, oldingi tirikchilarni, iginchilarni, mexanizatorlarni, bilgichlarni, yetakchilarni, veteranlarimizni ham shulay endi rayonimizning boshqa өлкәләрендә tirishib qo'yuvchi xizmatkorlarimizni ularga jinoldық. Ауыл xo'jaligi өлкәсе rayonimizning negizin tashkil etadi desamda dalg'ishmayimdir. Chunki yetishtirgan 10 milliard so'mdan ko'proq yetishtirgan produksiyaning yartısına yaqinin ауыл xo'jaligi produksiyasi olib turadi. Ham bu өлкә ildə olib bargan siyosatga Шулай өңінде социал юнәлештәге мәсьәләләрне хәл итүгә һәм башка бик күп әйберләргә бәйле булуына карамастан Балташ районы республика өлкәсендә 10 еллар алдынгы урында бара һәм моның өлешендә хөрмәтле ветераннарыбыз Хезмәтчәннәребез монда килгән һәм бу залга сыйып бетмәгән, меңәрләгән авыл хуҗалык хезмәтчәннәренең, белгечләренең, җитәкчеләренең биниһая зур хезмәте ята. Узып киткән ел игенчелек өчен уртача елларның берсе булды дип әйтер идем. 97 мең тоннага якын бертекле ашық жиып алдық. Һәр гектардан 30 центнердан күбрәк уңыш дигән сүз бу. Безнең өчен бигрәк тә мөһим булган тирлек азыгы һәр шартлы тирлеккә 28 центнердан күбрәк әзерли алдык. Ул башка елга караганда сыйфатлырак, әзрәк булса да, ул сыйфатлырак һәм энергиялырак булып җыйнала алды. Инде авыл хуҗалыгында Тірлікшілік біздің үшін мүхімерек деп айтам. Не үшін? Чөнки yetiştirген продукциядан кірген кірімлерінің 85%-тан артығырағы тірлікшіліктен. Һәм инде біз бүгін 76 мең тоннадан артығырақ сүт yetiştire алганбыз икән. Бұл әлі біздің ауыл хуҗалык предприятие һәм фермер хуҗалыкларында. Һәм шулай 36 мең тоннадан күбрәк шәхси хуҗалыклар сүт yetiştire алганбыз икән. 112 мең тонна süt yetiştire alganбыз икән. Бу инде сүздә юк, зур хезмәт бәрабәренә барлыкка килгән. Инде менә бу 76 мең тонна sütне чагыштырып карар өчен 60 тонналы цистерналарга тутырсак, ул 1270 цистернадан күбрәк булыр иде. Хәйдәнез 60 тонналы 60 вагонлы составларга әйләндерсәк, инде 21 60 вагонлы шундый состав тулар иде Балташ сүте белә. Әкәмсә шәхси хуҗалыкларын санамыйсы. Инде сүтнең граммнардан җыелган санап карасак, шушын һәр сүтне yetiştirү өчен күпме хезмәт, тырышлык, энергия һәм инде шулай ук чыгымнар кирәген чамалау кыен түгел. Шулай ук инде yetiştirilгән 6800 тонна чагыштырып карасак, ул булыр инде 680 КАМАЗ машинасы 10 тонналы. Һәм инде аны без инде шушы колонна сузып карасак, ул 8 километрдан артып китәр иде. Безнең Балташ итен төягән шушындый автотранспорт дип әйтер идем.
Мәшһүр чагыштыруларда гына инде күренә районыбызның халкының хезмәт җимешләре. Авыл хуҗалыгы районыбызның нигезен тәшкил итсә дә, бу һич тә башка өлкәләрне төзелеш, сәнәгать, икътисад, социаль хезмәттә эшләүчеләрнең, әйтик, мәдәният, спорт, сәламәтлек саклау, мәгариф һәм башка өлкәләрдә эшләүчеләрнең хезмәтен һич тә киметми. Бары тик районыбыз халкының бергәләшеп, барлык өлкәләр тырышып эшләгәндә генә шушындый матур күрсәткечләргә ирешә алабыз. Сүз дә юк инде монда. Хукук саклау органнары, җәмәгать тәртибен саклау һәм башка бик күп өлкәләрне санап үтәргә булыр иде. Мин бәхетле бүгенге көндә шушындый сокланырлык Балтач төбәгендә яшәвем белән районыбыз халкы гомер-гомергә үзенең тормышын һәм шулай ук инде җәмгыятебезнең тормышын бары тик хезмәттә тапты һәм хезмәт белән, тырыш хезмәт белән зур үрләргә иреште. Һәм инде киләчәктә дәген ул шулай булып калачак. Чөнки безнең башка юлыбыз юк. Без бүген сезне аз гына көндәлек проблемалардан арындыра алсак, аз гына ял иттерә алсак, билгеләп, сезнең хезмәтегезне билгеләп һәм хөрмәтли алсак, без бик шат булыр идек. Хөрмәтле хезмәтчәннәребез, хөрмәтле ветераннарыбыз, сезнең биниһая зур хезмәтегез өчен улы рәхмәтемне белдерәм. Һәм сезнең хезмәтегез алдында башымны иям. Сезгә барысы өчен дә улы рәхмәт. Хәзер сәхнәгә чакырасым килә. Районыбызда үзенең хезмәт юлын башлаган, узак еллар районыбызны җитәкләгән һәм районыбыз үсеше өчен, республикабызның авыл хуҗалыгы өчен биниһая зур хезмәт куйган. Безгә үзенең ярдәмен һәрвакыт тыярга мөмкинчелек биргән, төрле киңәш табышлар белән ярдәм иткән улуг шәхсебез, Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, авыл хуҗалыгы министры Марат Ахматовка. Марат, рәхим итегез. Миңа сүз бергәнчә бик озак сөйләде, шуңа күрә исемне әйткәнче әйтәм, миндер инде бүгеннең кадәр озак мактагач. Әле әйттем әле, күршеләр утыра торган егетләргә әйтәм, киңәш табышлар дигәч, киңәш табышка гына бик риза түгел, һәр 40 кашык авыз йөртә, акчаң кайда дип сорыйлар дип әйттем менә әтнәнең башлыгына. Кадерле дуслар, хөрмәтле якташлар, бу залда бик күп таныш йөзләр, кайберләрегез белән хайран гомер бергә уртак матур язмыш белән эшләп яшәдек бу җирлектә. Мин бит инде үземнең тормыш һәм хезмәт биографиямда биредә башлап җибәргән кеше, эшкә өйрәнгән кеше биредә, кешеләрне яратырга, ихтирамлы булаларга һәм аларга карата кешелекле, ачык булырга өйрәндем бу җирлектә. Мин шуңа күрә үземне һәр даим Балтач районы, аның халкы алдында бурычлы дип саныйм. Менә ихлас күңелемнән һәр барчагызны кайнар сәламләп, һәр барчагызга исәнлек, саулык әйтеп һәм кабат мәртәбә рәхмәт җиткерәсем килә. Балтач районы чыннан да республикабызның йөзек кашы булырдай тырыш, нәтиҗәле эшли торган дәрәҗәле районы. Һәм биредә бит инде тормышта хезмәт нәтиҗәләре дә җиңел бирелми. Чөнки биредә туфрак
тәртә тыксаң тарантас үсә торган түгел. Әле Әхәт Галимханович безнең әтне ягында Мари кырында ул тагы да авыррак туфрак ди. Безгә тагы да кыйнарак килә дип сөйләшә. Шуңа күрә республиканың гомумән менә бу әйдәп баручы 3-4 районы биредәге алар искиткеч зур хезмәт белән нәтиҗәгә ирешеп республикабызны муллыкка күмеп яшиләр чын мәгънәсендә. Мин инде бу очракта безнең икътисад министрлыгының лабораториядә ясаган индикаторлар белән әлбәттә килешмим. Чөнки шушы Күкмара районында аларның хисап утырышларында катнашкан идем еллык нәтиҗәләр буенча. Аларга социаль икътисади үсеш буенча безнең икътисад министрлыгы 40-нчы урынны куйган республикада. Балтачка 43-нчы урынны куйган, Әтнәгә 41-нче урынны куйган. Бу хезмәтнең нәрсә икәнен белмәгән кешеләр лабораториядә бу индикаторларны ясаганнар дип уйлыйм инде мин. Шуңа күрә мин бу төбәкне хезмәтле, эшле һәм бик зур тырышлык белән генә ашлы булып яши торган төбәк дип бәялим. Аның өстенә әле менә шушы Рамил Рашидович әйтеп китте. Авыл хуҗалыгы инде нигезе булуга карамастан шушы җирлектә яшәүче халыкның тулы канлы тормышын тәэмин итә торган бик күп башка тармакларның хезмәткәрләре, аларның күбесе биредә дә менә ул тармакларның вәкилләре. Балтач районы инде авыл хуҗалыгы юнәлешендә беренче өчлектә дәрәҗәле районның беренче өчлектә булса, әле бит шушы вакытта безнең бик күп миллиардлаган акча керткән, инде анда күп объектлар төзелгән, бюджет хисабына да, банклардан җәлеп иткән ресурслар хисабына да шундый районнар белән дә көндәшлек итеп беренче өчлектә булу, яисә беренче урында булу шушы Әтнә районы, ул искиткеч авыр хезмәт. Һәм менә мин сүзне дәвам итә башлаган идем бит инде шушы башка тармаклар турында дип тә. Мәгариф өлкәсендә шулай ук беренче өчлектә булу, ул бик югары рейтинг, чөнки кеше капиталы, аның дөньяга тормышка мөнәсәбәте, аның яшәү сәләте, аның белеме булу, ул искиткеч зур фактор киләчәк үсешен тәэмин итү өчен. Аның өстенә демография мәсьәләләре, инде ул бәлки районның утрак, төпле тормыш белән яшәү белән дә бәйледер. Шул ук сәламәтлек мәсьәләсендә дә беренче унлыкта булу, мин районның тамыры нигезен дип әйтәсем килә моның белән. Һәм сезнең әлбәттә киләчәгегез өметле. Шуңа күрә алдагы хезмәт елларында да мин шушы тырыш бердәм Балтач халкына әлбәттә бар уңышлар телим. Исән сау булырга кирәк. Әлбәттә инде киләчәктә ниндидер яңадан үсеш мөмкинлекләрен һичшиксез эзләргә кирәк шул авыл хуҗалыгы буенча да һичшиксез. Һәм биредә халык тыгыз булуга карамастан, аларның һәрберсенең нәтиҗәлерәк эшләвенә, күбрәк продукция җитештерүгә тупларга һичшиксез кирәк. Биредә эре технологик яктан зур дәрәҗәдә җиһазландырылган сөтчелек тармагы комплекслары да, алардан һәм югары куәтле техникалар белән эшли торган көчле игенчеләр дә, аннан бушаган хезмәт кешеләренә үзләренә тагын шөгыль табу өчен дә төрле ярдәм чаралары һичшиксез кирәк. Район бер үзенә күрә кырмыска ясы кебек кайнап торырга тиеш. Әле Гарифҗан Садыйковның бер сүзе искә төште. Бик тырыш бер кырмыска булдым мин бу тормышта дип, аны шундый бер шигырь юллары бар иде Гарифҗан Садыйковның. Менә бу безнең Гарифҗан ага Мөхәммәд Шиннату бөтен Балтач халкына туры килә. Мин дип күкрәк какмыйча, артык кычкырып йөрмичә, тыйнак булып һәм шул ук вакытта тәвәккәл һәм тырыш хезмәт белән бик матур яшәп ятасыз. Сезгә зур рәхмәт һәм һичшиксез исәнлек, саулык, тагында зуррак уңышлар телим үзегезгә. Татарстан Республикасы Президенты указы нигезендә республиканың агросәнәгать комплексын үстерүгә өлеш кертүе һәм күп еллык намуслы хезмәте өчен игенче авыл хуҗалыгы җитештерү кооперативы рәисе Булат Бакый улы Зиятдиновка Татарстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре дигән мактаулы исем бирелә.
сәнәгать комплексын үстерүгә зур өлеш кертүләре һәм күп еллык намуслы хезмәтләре өчен Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының мактау таныклыгы белән бүләкләнәләр. Рафис Куддус улы Галимуллин, җаваплылыгы шикләнгән Татарстан авыл хуҗалыгы җитештерү предприятиесе җәмгыятенең баш зоотехнигы. Рафис Каюмулла Вәлиев, хезмәт ветераны, рәхим итегез. Фирдәус Рафаэль улы Набиуллин, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе башлыгы. Рәмзин Рафис улы Насыйбуллин, җаваплылыгы шикләнгән Арча җәмгыяте Балташ сөт май комбинаты директоры. Татарстан Республикасы Балташ муниципаль районының социаль-экономик һәм мәдәни үсешенә шәхси өлеш кертүләре өчен Балташ муниципаль районы алдындагы казанышлары өчен медале белән бүләкләнәләр. Марат Гытыф улы Әхмәтов, Татарстан Республикасының премьер-министр урынбасары. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры, Татарстан Республикасы Балташ муниципаль районының мактаулы гражданы. Bir kızık hal söyleyeyim hele. Bek zor rahmat cemaat. Oturagız. Bek zor rahmat. Bir yılını Baltaş'ta bantığında bana Baltaş rayonunun почетный гражданин деген мактау isim verdiler. Рамил sahneden çıkanda мен айтайын да, аның әлде өзіне көрә принципі де бар дей. Айтам, меңа керек түгел, бір ветеранларға яки инвалидларға bir бұғышырсыз. Шундан бір заман прокуратурада текшерулер бар енді дәүләт чиновникларының киремнәре, чыгымнары турында. Мен айталар, сіз өзегезнең 50 мең сум алган доходыгызны, киремегезне күрсәтмәгәнсез диләр. Мен әйтәм, нинди булырга мөмкин бу? Моның шуна чыга башлагач, шушы минем сәхнәдән төшкәндә миңа кирәк түгел берәрсенә бирегез дигән әйберне, раз син телеңнән әйткәнсең икән, документка кул куймаган булсаң да, бу инде син ул акчаны алып кемгәдер тәкъдим иткән үз исемеңнән кебек килеп чыга, син безгә киремеңне күрсәтмәгәнсең дип миңа шелтә бирделәр. Мен әйтәсем килә, бу медаль белән миңа тагын акча тәкъдим итә күрмәгез дип. Гарифҗан Гали улы Галиев, Бөек Ватан сугышы ветераны, Шипья авылындагы Халыклар дуслыгы музей директоры, Татарстан Республикасы Балташ муниципаль районының мактаулы гражданы. Хәбир Нәзир улы Мөхәррәмов, Кама авыл хуҗалыгы җитештерү кооперативы механизаторы.
Hürmetli konaklar bizden şulay yok. Mında katnaşalar bizden rayonumuzun kuratörü, bizden kollegamiz, yardımcımız, Mazid Hazipoviç, Salihov, hem şulay yok. Bizden yaktaşımız, Tataristan Devlet Sovet Deputatı Hadiyev Tahir Galimcanoviç. Onların da topşıra turgan bülekleri var. Rahim etiniz, sizni sahneye çakırabız. Sizni har biringizni de ixlos ko'ngildan shusha bayram bilan tabrik etam. Bunda büyük maturg'ini aytib ketdilar. Shunab da bugungi kunda bizning Baltosh rayoni respublikamizda aydab boruvchi rayonlarning birisi. Biz sizning erishgan o'ng'ishlaringiz bilan shodlanamiz, g'ururlanamiz. Hem olg'a tabada shunday zo'r o'ng'ishlarga erishib, birga matur ettirib, tatuv ettirib ishlarmiz deb aytasim kela. Bunda endi ko'p aytildi, avul xo'jaligi өлкәсендә bizning qozongan o'ng'ishlarimiz ham boshqa өлкәләрдә дә o'ng'ishlarimiz zo'r. Menim tag'ir bir siz aytasim kela. Mana bizning respublikamiz prezidenti Rustam Nurgaliyev Minnixanov hozir endi respublika yetakchiligi qarshida ham rayon yetakchiligi qarshida bizning ishmakarlikni o'stiruv, avul yerliklarida, respublikamizda üsteme ish o'rinlari bo'ldiruv ham kishiga o'z vaqtida xizmat haqlarini to'lov burchini qo'ya. Bu ülkede de endi hozirgi kunda ko'p ishlar olib boriladi. Bizning Baltosh rayoni yetakchiligi bo'yicha o'zi bizning planlarimiz bor. Shu planlarga erishib, tag'ı da mana bu bizning oldi respublikamiz oldida qo'ygan burchlarni birga o'tab chiqarmiz degan tilakda qolasim kela. Ana mana shu fursatdan foydalanib, bugun bitindi qishning so'nggi kuni, ertaga bizning yozning birinchi kuni mart yaqinlashib keluvchi birinchi yozning bayrami 8 mart bilan bizning hurmatli xotin qizlarimizni tabrik etasim kela. Sizga ishingizda, turmushingizda zo'rdan zo'r ishlar, niqli salomatlik, har vaqt shulay matur, mulayim bo'lib qoling'iz. Bayram bilan sizni. Hürmetli yaktaşlarım, hürmetli Marat Ötüviç, Rahmin Raşidoviç, bizning aldığılarımız, sizni ihlas ko'ngildan ulug' bayram bilan qutlayman. Respublikamızın Devlet Soveti raisi isminden, şahsen o'zimning ismimdan. Baltosh endi ol har vaqtda da tilga olina turgan rayonlarning birisi. Onun eng go'zali kishilari deb aytayman men. Marat Ötüviç o'zining chiqishida aytib ketdi, endi menda endi bizning Cho'prali Boğanan qora yerlarda yo'q. Agar da endi respublikada ko'p yergasi men turli bosularni ko'rganim bor. Shakan bosular arasida qayda bo'layindalar, aning bir boshundan ikkinchi boshuna 12 kilometr. Andi bosularda yo'q. Zaydagi siman suvi ham stansiyasi bo'lgan unda tugel. Mana bundagi kuchli ruhli ham umtilishli xalq aning negizi bor. Albatta bu natijalar bir kundagina borliqqa kelgan tugel. Men eng zo'r mana o'zimning rahmatimni yetkazim kela. Bundagi qatnashgan, ham bunda kelib yetmaganlar da bordir. Ulug' shaxslar, ular rayonning tarixini yozgan kishilar. Mana endi yo'q yo'lda Hamid abi bizdan Hamid Garayesh ko'p yillardan beri ishladi, Pyotr Grigoriyevich ishladi, Saydash Maqsumovich shunda ishladi, Hakimulloh Sibg'atulovich ham bu kishilarni aytirga kerak bo'lib distalab aytib bo'ladi. Maydonda albatta kishi baya beri xizmati bilan. Endi mana shunday yerda yashagab, mana shuni mumkinligini tug'dirish uchun kuchli ruhli bo'lishi kerak. Albatta, men endi shundagi qatnasha turgan Jalil hazratni aytasim kela, ruhiy yoqdan da mana Baltosh har vaqtda birinchi shunday o'g'illarni, qizlarni o'stirib, albatta bugungi kunni olib bora turgan siyosat rayonda mana endi yetakchilarning o'rnida bugun Qizil Faloq ulu bulmasın mana bunda kadir indi. Aligina mana Baqi abinin ulu onun turda aytılıp ketildi. Bizning Timiriyazov xo'jaligi, Tatariston xo'jaligi, Turut xo'jaligi, mana bundagi ishlovchi ham bunda atalmagan kishilar rayonimizning donin olg'a boralar. Men tag'in birgina ayberga e'tibor berasim kela. Bu vaqtni Marat Ötüviç munda ishlaydi. 1993-yil Rossiya munda endi tarqalanib Qayda barga berilmey, mana berilib optirab turgan chaqda Rossiyadagi bütün tubaklardan mana bu yoqqa yo'l oldilar. Endi boshlarini deganlar narsa ishlaymiz, qo'ya boramiz deganda, mana bu bizning prezidentimiz Buyuk Tog'da ishlaydi.
Вагиз Васильевич менә монда утыра, хөрмәтле. Ул бездән инде Арча районында. Һәм менә без Балташка килдек. 103 километр булды микән инде ул. Менә ул бер коридор. Шушыны күргән кешеләр шок каттылар. Аның җылысы миңа да булды, Марат Батович. Мин ничә еллар буе әле зам министр булып эшләдем. Кая гына барсам да милли герой итеп кабул итәләр. Татарстанның бөтен башлангычлары менә шушындагы катнашкан министрлар, вице-губернаторлар шуңнаша безгә бәя бирделәр. Сезгә ифрат зур рәхмәт. Шул вакытта Марат Батович бик матур итеп күрсәттегез булган әйберне монда. Халык шок катты. Ул сабан туйларга бөтенесенә. Шуның өчен сез менә ул яктан да тарихи менә шушындый мәйдан тоткан, аның башында торган шәхесләр. Сүземне тамамлап нәрсә әйтәсем килә. Әлбәттә, безгә һәр вакытта да кешенең шанычын акларга кирәк. Ир хатынныкын, хатын ирнекен, җитәкче әгәр дә инде ашанып тапшырган үзенең хезмәтләрен. Юкка гына электә хәдисләрдә әйткән бит, әгәр дә кул астында 10 кеше булып, шул 10 кешене ризык белән тәэмин итә алсаң, аңа инде вакытында түли алсаң, ул кешенең урыны җәннәттә дип. Заман һәр вакытта да төрле тәбәкләр куя. Шул без инде шөкер итәргә тиеш. Әлбәттә, аннан соң инде үзгәрә дә белергә. Алда зур бурычлар тора. Biz инде дәүләт советында да Фәрит Хәйруллин уста һәр вакытта сезне матур итеп сөйли. Соңгы менә бер генә мизгелне әйтәсем килә. Ничек итеп президент Балташ турында бер вакытта да шулай тукталган юк. Әхәт Галимхан турында. Ул особый кешендә аның турында әйтеп китте. Балташ турында шундый матур итеп менә изрәп менә ул бит инде бер көндә генә барлыкка килгән менә шушындый хөрмәт түгел. Сезгә ихлас күңелдән яңадан бер мәртәбә хөрмәтемне белдерәм. Шушындый бәйрәмегезгә чакырган өчен бик зур рәхмәт. Шулай да мәйданны бирмәскә, шулай итеп горур булып алга атларга. Зур бәйрәм белән сезне. Җирле үзидарә органнарында озак еллар намуслы нәтиҗәле хезмәте өчен район советының җирле үзидарәләр белән эшләү бүлеген әйдәп баручы белгече Лилия Рафик кызы Шәйхетдиновага Татарстан Республикасы Дәүләт Совет рәисенең рәхмәт хаты тапшырыла. Төзелеш тармагын үстерүдә зур өлеш кертүләре һәм күп еллык намуслы, нәтиҗәле хезмәтләр өчен Татарстан Республикасы Төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалыгы министрлыгының мактау таныклыгы белән бүләкләнәләр. Рамил Илдус улы Шакиров районыбызның социаль тармак өлкәсендә өлеш керткән зур оештыру сәләтенә улы хөрмәткә ия булган райондашыбыз. Рамил Илдус улы Шакиров шулай ук Дәүләт Думасының физик культура, спорт, туризм, яшьләр эшләре комитетының мактаулы таныклыгы белән дә бүләкләнә. Илфат Нурулла улы Сәгъдиев, Төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалыгы бүлеге белгече. Бүгенге бәйрәм залында үзенең гомер бәйрәмнәрен билгеләп үтүче кунакларыбыз да бар. Сурнай җәмгыятенең сыер саучысы, районыбызның почетлы гражданы Алексеева Ирина Владимировна да бүген үзенең 56 яшьлек гомер бәйрәмен билгеләп үтә. Siz өчен күңелдән туган көнегез белән тәбрик итәбез. Безнең изге теләкләр белән әлеге матур чәчәк бәйләмнәрен кабул итеп алыгыз. Сезгә кырыштайнык, сәламәтлек, исәнлек, саулык телибез һәм музыкаль күчтәнәчебезне юллыйбыз. Yeşil urman boylarında bulunılık talsirep şalığı tutup pişen şaba batır yigit kin solar. Yemli bula şeyinin ay
ayısı. Yemli bula şeyinin ayılarla, matur bula bulunları kırları. Bulunlar kırları. Şapkanı pişen aslarına şişilege koyular. Arıp yigit işten koykaş irkesinden süyüler. Yemli bula şeyinin ayılarla, matur bula bulunları kırları. Yemli buladır şeylerinin ayılarla, matur bula bulunları kırları. Yeşil urman buylarında bulunulukta el siret. Şalgı tutup pişen şaba batır yigit kin sular. Yemli bula şeyinin ayılarla, matur bula bulunları kırları. Yemli buladır şeylerinin ayılarla, matur bula bulunları kırları.
Узган бу юлы. Халкыбызның бер әйтеме бар. Сөттә муллык, майда бәрәкәт, иттә куәт. Менә шуңа да районыбыз хезмәтчәннәре сөт һәм ит җитештерүне ышанычлы, ныклы адымнар белән үстерә. Әйдәгез бүгенге бәйрәм тамашасын. 2018 елда районыбыз ирешкән уңышларга аеруча зур көч куйган терлекчелек уңганнарын мактаулы савымчылар белән таныштырудан башлап җибәрик әле. Әлбәттә, ел әйләнәсе киеренке хезмәт ялкыны дөрләгән терлекчелектә сыер савышының дәрәҗәсе һәр вакыт югары булды. Районыбызда бу тармакта 465 кеше хезмәт итә. Алар елның һәр көнендә киеренке хезмәттә. Мактаулы һөнәр ияләре, алдынгы сыер савучыларыбызны зур горурлык хисләре белән батырлар сәхнәсенә чакырабыз. Хезмәт батырларын котлау истәлек бүләкләрен тапшыру өчен сүзне Балтач муниципаль район башлыгы Рамил Рашид улы Нотфулинга бирәбез. Рәхим итегез. Батырлар сәхнәсенә күп еллар сөтчелек тармагында әйдәп баручы Татарстан хуҗалыгы сыер савучыларын алкышлап чакырабыз. Резида Хайруллина. Ул заманча җиһазландырылган саву залларында югары хезмәт нәтиҗәләренә ирешкән. Шулай ук шушы хуҗалыктан сыер савучы Фәридә Хидиятовны да сәхнәбез түренә чакырабыз. Игенче авыл хуҗалыгы продуктлары җитештерү кооперативыннан Гөлшат Салахова да зур хезмәт җиңүләре белән килде бу бәйрәмгә. Рәхим итегез. Дуслык исемендәге җәмгыятьтән сыер савучы Ирина Смирнова хезмәте дә зур мактауга лаек. Тимирязов исемендәге җәмгыятьнең җиһазландырылган саву залларында югары хезмәт нәтиҗәләренә ирешкән алдынгы савымчысы Фәрдия Ильязова да үзенең тырыш хезмәте өчен мактауга лаек бүген. Алкышлап сәхнәгә чакырыйк. Бурбаш җәмгыяте алдынгысы зур горурлык хисләре кичерә бүген. Хуҗалыкның алдынгы савымчысы җиһазландырылган саву залларында югары хезмәт нәтиҗәләренә ирешкән Эльмира Сабирзянова. Рәхим итегез. Батырлар сафына яңа тормыш җәмгыяте алдынгы савымчысы Рәмзия Асхадуллина күтәрелә. Рәхмәт сезгә. Хезмәт батырлары сафын Смаил җәмгыятенең заманча җиһазландырылган саву залларында югары хезмәт нәтиҗәләренә ирешкән алдынгыларыбыз тулыландыра. Таисия Хрисанова һәм Светлана Антонова. Рәхмәт фидакар хезмәтегезгә. Кызыл юл авыл хуҗалыгы продуктлары җитештерү кооперативының җиһазландырылган саву залларында югары хезмәт нәтиҗәләренә ирешкән Гөлназ Нотфуллинаны бәйрәм сәхнәсенә чакырабыз. Шулай ук әлеге җәмгыятьтән сыер савучы Әлфия Җамалиеваны чакырабыз. Сезнең хезмәт зур мактауга лаек. Алдынгылар сафына Алга җәмгыяте сыер савучысы Рәмзия Гарипованы чакырабыз. Рәхим итегез. Сәхнәбез түренә Борнак җәмгыяте сыер савучысы Ләйсән Гайнетдинованы чакырабыз. Мактаулы хезмәтегез дәвамлы булсын. Алдынгылар сафына Маяк җәмгыяте сыер савучысы Рәсимә Фатихованы чакырабыз. Кама авыл хуҗалыгы продуктлары җитештерү кооперативыннан Зөлфия Хаҗиева да зур хезмәт җиңүләре белән килде бу бәйрәмгә. Труд җәмгыятеннән Елена Никитина хезмәте дә зур мактауга лаек.
Арбор исемендәге җәмгыятьнең алдынгы савымчысы Фәнзия Ягудина да үзен тырыш хезмәте өчен мактауга лаек. Батырлар сәхнәсенә рәхим итегез. Хезмәт батырлары булып танылган саучыларыбызны тагын бер кат зур җиңүләре белән тәбрик итәбез. Бүгенге тантанада барлыгы 41 алдынгы сыер савучы катнаша. Шуларның 24-ен тантана алдыннан бүләкләргә өлгердек инде. Әйдәгез, аларга да үзебезнең кайнар алкышларыбыз белән музыкаль сәламнәребезне юллыйк. Безнең нефтебез сөт дип әйтергә яратабыз без. Чынлап та менә сөт муллыгын булдыручыларның иң булганнарын кутладык. Рәхмәт хезмәтегезгә. Yıl boyu minitne mağlı bir sır yürütem Küngel türünde yalgın uşağı Kükürek keyimde Şul indi hazır jır bular Şıgar Birgeler bitti kızlar Eydirgem iken etmezken iken Seni yaratam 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 Hoppa! Sürgen yoldan mınglanıp ötem Qabatlı yürekli büten Nişe mertebe karşına kildim Dik kavşap kaldım Dolkanılanudan Bir gelip eydirgem iken etmezken iken Seni yaratam Eydirgem iken etmezken iken Seni yaratam Eydirgem iken etmezken iken Sizni yaratam Eydirgem iken etmezken iken Sizni yaratam Hoppa! Olsu yaşlıkның, матур яшьлекнең Азагы бары кавышу булсын Иллә сүзләрен оттым Ул шапмаган кадыр инде ул сүзләрен оттым Бергәләп әйтергәм икән, әйтмәскәм икән Сине яратам Әйтергәм икән, әйтмәскәм икән Сине яратам Alkışlar Eydirgem iken etmezken iken Sizni yaratam Eydirgem iken etmezken iken Sizni yaratam Eydirgem iken etmezken iken Sizni yaratam Sizni yaratam dostlar sizni Эстрадабызның популяр җырчысы Шулпан Юсупова.
Килсә, бәйрәм тагында ямлана, күркәмләнә. Чөнки халкыбызда гомер-гомергә кунак көтү, кунак каршылау, кунакны хөрмәт итү кебек асыл сыйфатлар бер кашан да югалмады. Бүген дә безнең бәйрәмебезне зурлап, безнең уңышларга куанып, аны уртаклашучы дәрәҗәле кунаклар, зандаш күршеләребез килгән. Әйдәгез сезнең алкышлар астында бәйрәмебезнең күрке булган кунаклар белән таныштырып узыйк. Марат Гутов улы Әхмәтов, Татарстан Республикасының премьер-министр урынбасары, Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры. Вагыз Василулла Минхажев, Россия авыл хуҗалыгы үзәге, Федераль дәүләт бюджет учреждениесенең Татарстан Республикасы буенча филиалы җитәкчесе, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты. Мәҗит Хаҗип улы Салихов, Татарстан Республикасының төзелеш һәм архитектура буенча дәүләт экспертизасы һәм бәя кую идарәсе җитәкчесе. Тахир Галимҗан улы Хадиев, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты, Татарстан Республикасы Дәүләт Советының экология, табигатьтән файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитеты рәисе. Габделәхәт Гыйлемхан улы Хакимов, Әтнә муниципаль районы башлыгы. Фуат Фәрит улы Мөхәммәтшин, Урта Идел су хуҗалыгы федераль дәүләт учреждениесенең территориаль бүлеге җитәкчесе. Сөт җитештерүнең үз серләре булган кебек, ит җитештерүнең дә үзенә хас үзенчәлекле яклары бар. Фермаларда үрчем алуга, мал симертүгә җитәрлек әһәмият биреп, яңа технологиялар кулланып, заман белән бергә атлаган хуҗалыклар гына ышанычлы яши ала бүген. Сүзебез ит җитештерү тармагында тырышып хезмәт куйган терлекчеләребез хакында. Әйдәгез сезнең кайнар алкышларыгыз астында аларны да батырлар сәхнәсенә чакырыйк. Хезмәт батырларын котлау, истәлекле бүләкләрен тапшыру өчен сүзне Балтач муниципаль районы башлыгы Рамил Рашид улы Нутфуллинга бирәбез. Алдынгы терлекчелек сафына Татарстан җәмгыяте хезмәт батырлары күтәрелә. Хуҗалыкның мөгезле эретерлек симертүчесе Галина Николаева. Дуслык җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенең хезмәт батыры да югары бәйләнә. 12-18 айга кадәр бозаулар тәрбияләүче Юрий Степанов. Зур җиңүләрегез белән сезне. Игенче хуҗалыгыннан мөгезле эретерлек симертүчесе Равил Шарафетдинов. Рәхмәт күркәм хезмәтегезгә. Бурбаш җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятьтән 6 айга кадәр бозаулау тәрбияләүче Ленар Федоров. Һәр бозаудан 752 грамм көнлек артым алып, югары күрсәткечләргә ирешкән. Маяк җәмгыяте хезмәт батыры Фәрхәт Габдуллин. Сосна җәмгыяте хезмәт батырлары да зур җиңүләр белән килде бәйрәмгә. Сезне дә батырлар сәхнәсенә чакырабыз. 6 айга кадәр бозаулар тәрбияләүче Айсулу Таҗетдинова. – 12-18 айга кадәр бозаулар тәрбияләүче Айрат Сафин. Яңа тормыш җәмгыятеннән мөгезле эретерлек симертүчесе Фәнис Валиуллинны да котлыйбыз. Җиңүләрегез белән сезне. Бәйрәмебез сәхнәсенә Тимирязев җәмгыятеннән мөгезле эретерлек симертүче Шамил Ибатуллинны чакырабыз. Шул ук җәмгыятьтән 6 айга кадәр бозаулар тәрбияләүче Венера Зайнуллина. Бозауларның һәр кайсыннан 750 грамм үсеш алган. Хезмәт батырлары сафына Кызыл юл җәмгыятеннән мөгезле эретерлек симертүче Рамил Вәлиевны котлыйбыз. Рәхмәт сезгә. Кама авыл хуҗалыгы продуктлары җитештерү кооперативы алдынгысы Газинур Нәҗипов. Сырнай җәмгыяте алдынгысы Ольга Автономова. Рәхмәт игелекле хезмәтегезгә. Хезмәт батырлары сафына Алга җәмгыятеннән Гөлчәчәк Камалиеваны чакырабыз. Сәхнәгә рәхим итегез. Актив
Активист җәмгыятеннән 6 айга кадәр бозаулар караучы Люция Соловьеваны да бәйрәм сәхнәсенә чакырабыз. Шулай ук 6 айга кадәрге бузау караучы алдынгыларыбыз сафында Арбор җәмгыятеннән Нурҗихан Вафина. Рәхмәт намуслы хезмәтегезгә. Бурнак җәмгыятеннән Анатолий Чулковның хезмәте дә мактауга лаек. Ел дәвамында бик нәтиҗәле эш башкарып, ул бүген алдынгылар сафында. Тукай җәмгыятенең алдынгысы Гүзәлия Иванова да бүген мактауга лаек. Фидакар хезмәтегез өчен зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле терлек кешеләребез, һәр кайсыгызга саулык, ныклы сәламәтлек телибез. Şefkatli dünyam tulu değil, ömrü tügül yaşlı uzdu değil. Yaşaganda көңілі дулқынлары, ярларына қайтып тыңды değil. Бәхет дегені бәхет болмаған deyip, ömrü tügül yaşlı uzmағаны deyip, сүйгілері де солмаған deyip, seni şandır, meni şandır. Бәхет дегені бәхет болмаған deyip, ömrü tügül yaşlı uzmағаны deyip, сүйгілері de солмаған deyip, seni şandır, meni şandır. Күтмәгәннәре өзі келді дейіп, қалдым сағыш күлмәкләрін киіп. Яшәгәндә син күткәнем минем, кайсы сукмакларда йөрдең дейіп. Бәхет дигәне бәхет булмаган дип, гомер түгел яшьлек узмаган дип, сөйгеләре дә солмаган дип, сине шандыр, мине шандыр. Бәхет дигәне бәхет булмаган дип, ömür tügül yaşlı uzmağan deyip, süyüdülleri de solmağan deyip, sine şandır, mine şandır. Hisler buranında tuzman diye, birgen antlarımı bızman diye. Yaşaganda indi mehabetten, sakla meni yazmış kızgan diye. Bәхет degeni bәхет bulmagan deyip, ömür tügül yaşlık uzmagan deyip, süyügülleri de solmagan deyip, sine şandır, mine şandır. Bәхет degeni bәхет bulmagan deyip, ömür tügül yaşlık uzmagan deyip, süyügülleri de solmagan deyip, sine şandır, mine şandır. Бәхет дигәне бәхет булмаган дип, гомер түгел яшьлек узмаган дип, сөйгеләре дә солмаган дип, сине шандыр, мине шандыр. Бәхет дигәне бәхет булмаган дип,
Ömür түгел яшьлек узмаган ди, сөйгелләре дә сулмаган ди. Син ышандыр мине, ышандыр. Ышанdır meni ышанdır. Жырла deyip айтасыз sizga nega deyjar kerak. Жырла deyip айтасыз sizga nega deyjar kerak. Ey sizga nega deyjar kerak. Ay jani sizga nega deyjar kerak. Sizning uchun jarlarga sanduq ochib telek kerak. Bizning yo'llar qo'yulanib qarab o'targa kerak. Bizning yo'llar qo'yulanib qarab o'targa kerak. Ey qarab o'targa kerak. Jir bilmagan, jir siymagan bizning qahzamda sirak. Ay jani voy jani sizning qahzamda sirak. Qazan yollarının bağanaları şirşe. Ufa qazan yollarının bağanaları şirşe. Bağanaları şirşe. Başınızga mыңнар төшсә, sizdə bularsız жүрші. Ay jani vay jani sizdə bularsız жүрші. Жир. Дөньяда аннан да кадерлерәк тагын нәрсә бар икән. Аллаһ кодрәте белән барча тереклек җирдә ярала. Шуннан туена, үсеш ала һәм яшәешнең соңгы мизгеленә кадәр шунда кала. Беренче карашка төсе белән дә, исе белән дә әллә ни ис китәрлек булмаган туфракта дөньяда иң газиз, иң татлы, табигатьтә берни белән дә чагыштыргысыз хуш ис аңкып торган икмәк үсә.
Игенче һәм икмәк. Халкыбыз гомергә икмәкне ылылаган. Икмәктән ылы булып булмый дигән изге мәкаль. Икмәккә булган шушы кадер хөрмәт атадан балага иң зур мирас булып күчеп килгән. 2018 ел уңышын җыйнап алуда зур өлеш керткән кыр батырлары алдынгы комбайнчыларыбызны хөрмәтлибез. Алдынгыларны котлау һәм бүләкләр тапшыру өчен сәхнәгә авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Фирдәүс Рафаил улы Набиуллинны чакырабыз. Рәхим итегез. Комбайнерлар арасында Дон 1500 комбайнында 1982 тонна ашлык суктырып алган. Кызыл юл авыл хуҗалыгы алдынгысы Рафик Галиевка тиңнәр булмады. Бәйрәмебез сәхнәсенә рәхим итегез. Шушындый ук маркалы комбайнда матур хезмәт җиңүләре яулаган Труд җәмгыяте комбайнчысы Валерий Степановны чакырабыз. Бәйрәм түренә Бурбош җәмгыяте хезмәт батыры Нурислам Сабирзяновны чакырабыз. КЗС 812 комбайнында эшләп, югары күрсәткечләргә ирешкән. Кама авыл хуҗалыгы җитештерү кооперативыннан Хәбир Мөхәрләмов. Ул КЗС 812 комбайнында эшләп, шулай ук югары нәтиҗәләргә ирешкән. Яшь комбайнчылар арасында СК5 Нива комбайнында иң күп ашлык җыйнап алучы Смәил җәмгыяте уңганы Раушан Фазылҗанов. Татарстан җәмгыяте кыр батыры Марат Сабирзяновны да бәйрәм сәхнәсенә чакырабыз. Рәхмәт игелекле хезмәтегезгә. Быелгы урып җыю чорында югары хезмәт нәтиҗәләренә ирешкән Тимирязев җәмгыяте комбайнчысы Ясәви Нугмановны да котлыйбыз. Рәхим итегез. Игенче хуҗалыгының яшь комбайнчысы Илназ Файзрахманов Ягуар комбайнында эшләп иң матур үрләр яулаган. Бәйрәм түренә Бурнык җәмгыяте хезмәт батыры Рафик Габдулхаковны чакырабыз. Полесье комбайнында эшләп, югары күрсәткечләргә ирешкән. Шундый ук маркалы комбайнда эшләп, югары хезмәт уңышлары яулаган Бурбаш җәмгыятеннән Рәсим Мутигуллин. Мояк җәмгыятенең алдынгысы Ринат Хамидуллинны да бәйрәмебез сәхнәсенә дәшәбез. Җиңүләрегез белән сезне. Бәйрәм сәхнәсенә Сасна җәмгыятенең алдынгысы Рәис Хәбиб Рахманов күтәрелә. Рәхмәт мактаулы хезмәтегезгә. Смәй җәмгыятеннән Ришат Мөхәммәтшин Джон Дир 830 комбайннар арасында аңа тиңнәр юк. Хезмәт алдынгылары сафын яңа тормыш җәмгыяте комбайнчысы Илшат Багаутдинов тулыландыра. Рәхим итегез. Мактаулы кыр батырлары сафына Сырной җәмгыяте комбайнчысы Вячеслав Артемьевны чакырабыз. Рәхим итегез. Татарстан җәмгыяте кыр батыры Геннадий Ивановны да бәйрәмебез сәхнәсенә чакырабыз. Рәхмәт игелекле хезмәтегезгә. Мояк җәмгыятеннән үз ирешле чапкычлар арасында Макдон комбайны белән зур уңышларга ирешкән Рафаил Гарифзяновны да котлыйбыз. Рәхмәт фидакар хезмәтегезгә. Тагын бер кат кайнар алкышлыйк әле хөрмәтле җиңүчеләребезне. Җиңүләрегез дәвамлы булсын. Şaykala iyin kırları, uyanattan nurları, irteden kişilerge kadar yangırı hizmet jırı. Şaykala iyin kırları, uyanattan nurları, kengliklerge alıp bara bezinin basu yolları. İyin şenin unganılığı, iyi şerin hizmet yemi, iyi şerin kırışılığı, kırlarından kurene. İyi şerin unganılığı, iyi şerin hizmet yemi, iyi şerin kırışılığı, kırlarından kurene.
Bir ufuktan bir ırmakka jayilgen ilgin qırı Irteden kişilerge kadar yangır hizmet jırı İyi gelişinin ummanılığı, iyi gelişinin hizmet yemi İyi gelişinin tırışılığı, kırlarından kuruna Bizi barası yıllar yaptı, bizinin yıllar urimine Bu yıllarda jiböli at, buğasından kumile İyi gelişinin ummanılığı, iyi gelişinin hizmet yemi İyi gelişinin tıraşılığı, karılarından kurene İyi gelişinin ummanılığı, iyi gelişinin hizmet yemi İyi gelişinin tıraşılığı, karılarından kurene Karılarından kurina Щук на солто, кирчаны куцко, крещ гормал кедмено, пилеплымын кузьмало, кирчан иштишке, былые куцке, крещ гормал кедмено, пилеплымын кузьмало. Икмәк игү кеше тарафыннан уйлап табылган олы эш. Иген игү бер караганда еллар буена нык камилләшкән. Теләсә кем тарафыннан башкарыла ала торган гап-гади хезмәт кебек. Сөрәсең, чәчәсең, урасың. Ләкин ничек сөрергә? Кайчан чәчәргә? Ничек урарга? Моны көннәрнең сәгатен, минутын оста файдаланучы, җиргә йөрәк җылысын биреп, кадер, хөрмәт күрсәтеп, тир түгеп эшләүче тәҗрибәле игенче генә белә. Ул бөтен көчен, тырышлыгын, осталыгын иген өстерегә бирә. Сүзебез районыбызның уңган механизаторлары, шоферлары хакында. Алдынгыларны котлау һәм бүләкләр тапшыру өчен сәхнәгә авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Фирдәүс Рафаил улы Набиуллинны чакырабыз.
İkinci hizmetinden Mesut Ahmetşin. Ул 35 yıl boyu DT-75 traktorunda işlep, bugünkü kunda yaxşı natijalarga erishgan. Rahmat sizga. Motorlar safına Яңа Turmuş Cemiyeti mexanizatori Şamil Gilmanov ko'tarildi. Ул DT-75 traktorli markalı traktorunda xizmat qo'ya. Sahnega Olga jamiyatining eydi boruvchi traktoristi Nikolay Borisovni chaqiramiz. Xizmat motorlari safına Qizil Yo'l jamiyatidan K744 traktori mexanizatori Amir G'arifullinni dashamiz. İsmail jamiyatining oldingi mexanizator Nikolay Baymanov da bugun jenguvchilar retinde. Arbor jamiyati mexanizatori Ilsur Habibullinni qutlaymiz. MTZ 1221 traktorunda ishlab yaxshi natijalarga erishgan. Olga jamiyatining MTZ 1221 traktorunda ishlab zo'r o'ngishlarga erishgan Ozod G'abdulxokovni qutlaymiz. Rahim etingiz. Яңа Turmuş jamiyati mexanizatori Vladislav Petrovni sahnaga chaqiramiz. Aktivist jamiyatining Pyotr Romanovning MTZ 1221 traktorunda eng zo'r ko'rsatkich aniqi. Qutlaymiz sizni. Kama jamiyatining oldingi mexanizatorlarining birisi Sharifullah Tuhvatullin. Botirlar safına o'ngish jamiyatining Fideris G'arifullinni chaqiramiz. Yoqti yo'l jamiyatining xizmat botori Hanif Xodiyev. Rahmat fidaqar xizmatingizga. Bayram turida Tatariston jamiyati KAMAZ shofyori Fidail Hakimovni chaqiramiz. Boltash Agroxim servis uyushmasining oldingi KAMAZ shofyori Olmaz Nafiqov. Sizning kuchli olqishlaringiz ostida Temiriy Aziz jamiyatining eng muhtaram shofyori Naqib G'ilmullinni chaqiramiz. Bu maqtovli xizmatga 45 yil umrini bag'ishlagan. Hurmatli oldingilarimiz, sizni qobat zo'r jengularingiz bilan qutlaymiz. Sog'lik, salomatlik, o'ngishlar yo'ldosh bo'lsin sizga.
облака. В доме запах хлеба и парного молока. Как она прекрасна, милая земля. Льется наша песня, мы одна семья. О-а-о, только вместе мы большая сила. О-а-о, не разлей вода. О-а-о, чтобы радость сердце не остыла. О-а-о, рядом ты и я. Мир такой красивый, радужные цвета. Быть всегда счастливым есть у каждого мечта. Тонкими ручьями широка река. Будем же друзьями, вот моя рука. О-а-о, только вместе мы большая сила. О-а-о, не разлей вода. О-а-о, чтобы радость сердце не остыла. О-а-о, рядом ты и я. Мы многое сможем, когда будем вместе. Давайте умножим и смех, и улыбки, и песни. Только вместе мы большая сила. О-а-о, не разлей вода. О-а-о, чтобы радость сердце не остыла. О-а-о, рядом ты и я. Районыбыз уңышлары, яулаган үрләре, айрым коллективларның, айрым хезмәт батырларының фидакарлыгыннан, уңышларыннан җыйнала. Бу уңышлар нигездә үзләренең акыл сәләте, белеме белән матди байлыклар тудыручы, авыл хуҗалыгын төрле яктан үстерүгә яңа алымнар кулланучы белгечләр хезмәте ята. Алдынгыларны котлау һәм бүләкләр тапшыру өчен сәхнәгә район башкарма комитеты җитәкчесе Хайретдинов Айдар Фуат улын чакырабыз. Рәхим итегез. Үз эшләренең чын осталары булган авыл хуҗалыгы белгечләрен бәйрәм сәхнәсенә чакырабыз. Мактаулы белгечләребез сафына беренчеләрдән булып Бурбаш җәмгыятенең баш зоотехнигы Альберт Габдрахмановны чакырыйк әле. Киләчәктә дә зур уңышлар сезгә. Яңа тормыш җәмгыятенең баш инженеры Радик Мардян хезмәтендә мактаулы һәм иң яхшы белгеч исеменә лаек. Алдынгыларыбыз сафына Дуслык җәмгыятенең баш бухгалтеры Галина Николаеваны чакырабыз. Күп еллар эшләү дәврендә ул үзен тәҗрибәле, оста белгеч итеп танытты. Труд җәмгыятенең баш агрономы Илдар Гилязовның да күп еллык нәтиҗәле хезмәте мактауга лаек. Рәхим итегез. Уңыш җәмгыятенең баш икътисадчысы Раушания Галиәхметова. Сезне дә хезмәт маяклары сафына чакырабыз. Бәйрәм сәхнәсенә Кызыл юл җәмгыятенең баш энергетигы Илдар Галимуллин күтәрелә. Үз эшенең чын остасы буларак коллектив ихтирамын яулады Илдар. Татарстан җәмгыятенең ветеринария табибы Рифат Зияддинов. Сезне дә сәхнәбез түренә чакырабыз. Мактаулы белгечләребез сафына Сосна җәмгыяте сөтчелек фермасы мөдире Илнар Шамиловны чакырабыз. Рәхим итегез. Алга авыл хуҗалыгының кадрлар буенча белгече Резида Гатауллина. Рәхмәт мактаулы хезмәтегезгә. Бәйрәм сәхнәсенә Смәйил җәмгыятенең мөгезле эре терлекләрне ясалма ырлыкландыру технологы Сергей Троковны чакырабыз. Хезмәт батырлары сафына Россельхоз үзәге лаборанты Рәхилә Сайфетдинованы чакырабыз.
Болташ дәүләт ветеринария берләшмәсе табибы Дамир Газизов батырлар сәхнәсенә рәхим итегез. Хезмәт алдынгылары сафына Борнак авыл җирлегеннән иң күп сөт җыйнаучы Гөлүзә Гиләзетдинованы чакырабыз. Рәхим итегез. Исмәил авыл җирлегенең шәхси ярдәмче хуҗалыгы Динар Фазылов сезнең хезмәтегездә мактауга лаек. Крестьян фермер хуҗалыгы башлыгы Азат Дәүлетшин хезмәте дә мактауга лаек. Бәйрәм сәхнәсенә Орша сөт май җәмгыяте Болташ бүлекчәсе суыту җайланмалары урнаштыру машинисты Ринат Надыршыны чакырабыз. Рәхмәт фидакар хезмәтегезгә. Җиңүләрегез дәвамлы булсын. Кабат кайнар алкышлыйк әле хөрмәтле хезмәткәрләребезне. туған яр бигрәк тә якын шул син кырларың өстеннән искән җилләргә хәтле
бар тик син бәхетле булсаң Biz rahmet. Dostlar sizni chin ko'ngildan shu matur bayram bilan tabrik etsim kelar. Bu ish menga bek yaqin, bek tanish, chunki mening aytayim 30 yil bo'yi kolxoz raisi bo'lib ishladi. Sizga sabrlik tilaysim kelar, ham o'ngishlar tilab birgalab jillaymiz. Ah, çiçekler gibi kar yağar, her türlü tip yemli may kişin, şamlık çiçek atman tuğayda, yergen idegi nur kişin, şamlık çiçek atman tuğayda, yergen idegi nur kişin. Yollarımız şu düşte ayrıldı türlü yaklarına şu ayda irken geliste alıştırma maniyatlarına şu ayda irken geliste alıştırma maniyatlarına yolları var, üterim de sığarmay, görüşürgen işe yolları var, nişik güzerim ben sığsağımay, görüşürgen işe yolları var, nişik güzerim ben sığsağımay. Şamlık çiçek atman tuğayda, yergen idegi nur kişin, şulayda yerken geliste alıştırma maniyatlarına, sağınmışa nişik güzerimin, sağınmışa nişik güzerimin. Bek rahmet. Сегодня праздник у девчат, сегодня будут танцы, и щеки девушек горят, с утра горят румянцем. Пришли девчонки, стоят в сторонке, платочки в руках теребят, потому что на 10 девчонок по статистике 9 ребят. А парни важности полны, придирчивы ужасно, и остаются вдоль стены, пришедшие напрасно. Стоят девчонки, стоят в сторонке, платочки в руках теребят, потому что на 10 девчонок по статистике 9 ребят. Сегодня пусть не повезло девчонкам от чего-то, они статистике назло опять придут в субботу. Придут девчонки
девчонки платочки в руках теребят, потому что на 10 девчонок по статистике 9 ребят. Очень жаль, что на 10 девчонок по статистике 9 ребят. Yıllar kişini kılgan gamellerine, tırışlığına, sәләтенә бәрабәр рәвештә уңышлар белән бүләкли. Ирешелгәннәре белән рухландырып, яңа үрләргә әйди. Дөрестән дә, Балтачлылар үзләре яшәгән һәм хезмәт иткән төбәкләрен төзекләндерү, баету өчен күп эшләр башкаралар. Тормыш көнкүрешне яхшырту уе белән тырышып, эшләргә умтылалар. Алдынгыларны котлау һәм бүләкләр тапшыру өчен сәхнәгә район башкарма комитеты җитәкчесе Хайретдинов Айдар Фуат улын чакырабыз. Сезнең кайнар алкышларыгыз астында хезмәт батырларын бәйрәм түренә чакырыйк. Миллиаратор җәмгыяте алдынгысы экскаваторчы Шәйхетдинов Рашид Габдулла улын сәхнәбез түренә чакырабыз. Юл төзелеш өлкәсендә зур уңышларга ирешкән МДСУ-1 җәмгыятендә хезмәт куючы Хасанов Илназ Нурлыхак улы. Сезне дә бәйрәм белән котлыйбыз. Районыбыз сәхнәсенә шәхси эшмәкәрләребезне чакырабыз. Насихова Гөлфия Галимулла кызы. Һәм Хусайнов Фәнис Илдус улы. Рәхмәт фидакар хезмәтегезгә. Район үзәк хастаханәсе табибы Смагин Константин Сергеевич. Һәм ашыгыч ярдәм күрсәтү бүлеге шәфкать туташы Закирова Гүзәл Илдар кызын сәхнәбез түренә чакырабыз. Рәхим итегез. Район мәгариф бүлегендә күп еллар тырыш хезмәте өчен Хаҗиева Елена Петровна. Һәм Гали Әхмәтов Азат Мансур улы бүләкләнә. Сәхнәбез түренә рәхим итегез. Сәхнәгә мәдәният өлкәсендә зур казанышларга ирешкән үзәк китапхана мөдире Зарипова Резида Мәдәрис кызын көчле алкышлар белән сәхнәбез түренә чакырабыз. Рәхмәт фидакар хезмәтегезгә. Сәхнәбез түренә Россия күләм, республика күләм ярышларда зур җиңүләр яулаган. Балалар һәм яшүсмерләр спорт мәктәбе тренер-укытучысы Софиюлин Ранил Адамир улын чакырабыз. Җиңүләрегез дәвамлы булсын. Балтач районының эчке эшләр бүлеге хезмәткәре Газимов Рөстәм Габделнур улы да бүген мактауга лаек. Рәхмәт тырыш хезмәтегез өчен. Бәйрәм сәхнәсенә социаль яклау бүлеге хезмәткәре Исаева Галина Петровнаны чакырабыз. Сезгә алга табада эшегездә зурдан-зур уңышлар телибез. Балтач торак коммуналь хуҗалык өлкәсендә эшләүче Ишкеев Игорь Анатольевич бүгенге бәйрәмебез кунагы. Рәхим итегез әле сәхнәбез түренә. Сәхнә түренә Балтач элемтә бүлеге хезмәткәре үз эшенең чын остасы булган Мукминова Фәридә Назиповнаны чакырабыз. Киләчәктә дә зур уңышлар сезгә. Бәйрәм сәхнәсенә финанс бюджет палатасы җитәкчесе урынбасары Гатиятуллина Лилия Шакир кызын чакырабыз. Хөрмәтле хезмәт уңганнары, сезнең кешеләргә карата изге гамәлләрегез үзегезгә дә игелек булып кайтсын. Тынгысыз хезмәтегездә уңышлар, сәламәтлек һәм бәхетләр телибез.
tozdırıp tuzanların Üttü gümür qabatı qaytıp Jırlap bir uzalmadım Avıl boylap garmon tartıp Bir jırlap ütemeli Mağnardan jıygan yımğatının Jeplerin sütemeli Avıl boylap garmon tartıp Bir jırlap ütemeli Mağnardan jıygan yımğatının Jeplerin sütemeli Tuğanı avval şiremli uramnarı Şiremlen yalan ayak dergine uravları Avval boylap garmon tartıp bir jırlap ütemeli Mağnardan jıygan yımğatının jeplerini sütemeli Sen şeygik işte avvalım uramnarın Şunda tuzu biter gibik sağışım tuzanları Avval boylap garmon tartıp bir jırlap ütemeli Mağnardan jıygan yımğatının jeplerini sütemeli Avval boylap dostlar bilen bir jırlap ütemeli Mağnardan jıygan yımğatının jeplerini sütemeli Mağnardan jıygan yımğatının jeplerini sütemeli Bir jırlap ütemeli Болташ районы гади хезмәт кешесен рухландыра алган талантлы җитәкчеләргә бик бай. Сезнең кайнар алкышларыгыз астында авыл хуҗалыгы, сәнәгать тармакларында иң югары нәтиҗәләргә ирешеп җиңү яулаган хуҗалык һәм оешмаларны игълан итәбез. Һәм аларның җиңүчеләрен батырлар сәхнәсенә чакырабыз. Оларны зур җиңүләре белән котлау өчен Балташ муниципаль район башлыгы Рамил Рәшит улы Натполлины сәхнәгә чакырабыз. Район хуҗалыклары арасында 2018 хезмәт елы нәтиҗәләре буенча терлекчелек өлкәсендә җиңүче хуҗалык Кызыл юл авыл хуҗалыгы җитештерү кооперативы. Җитәкчесе Фердинанд Нургаян улы Хайруллинны бәйрәм сәхнәсенә чакырабыз. Бу хуҗалык мөгезле эре терлек санын 2017 елга карата 101%-ка, сөт җитештерүне 114%-ка, ит җитештерүне 113%-ка арттырган. Игенчелек өлкәсендә җиңүче хуҗалык Татарстан җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте җитәкчесе Айнур Рамил улы Натполлин. Әлеге җәмгыять 7498 тонна ашлык җитештергән. Акча кереме 208 миллион 788 мең сум җитештерелгән продукция сату бәяләре белән 316 миллион 91 мең сум. Икътисади күрсәткечләре буенча җиңүче хуҗалык Яңа тормыш җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте. Җитәкчесе Сайваттинов Мәхсум Җан Рауил улы. Әлеге җәмгыять 5745 тонна ашлык җитештергән. Акча кереме 151 миллион 638 мең сум. Уртача айлык хезмәт хакы 24302 сум күрсәткече белән елдан-ел алдынгылар рәтендә. Икътисади күрсәткечләре буенча алдынгы хуҗалык Кама авыл хуҗалыгы җитештерү хуҗалыгы. Җитәкчесе Нәҗипов Рәкыйп Нәкыйп улы. Котлыйбыз сезне. Икътисади күрсәткечләре буенча алдынгы хуҗалык труд җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте. Җитәкчесе Хадыев Рәшит Хафиз улы. Терлекчелек өлкәсендә алдынгы хуҗалык Тимирязев исемендәге җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте. Җитәкчесе Исрафилов Булат Сәйдәш улы. Терлекчелек өлкәсендә алдынгы хуҗалык дуслык җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте. Җитәкчесе Колоколов Николай Григорьевич.
игенчелек өлкәсендә алдынгы хужалык бер баш җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте җитәкчесе Султанов Рафис Фарадис улы. Игенчелек өлкәсендә алдынгы хужалык арбор җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте җитәкчесе Баязитов Хәмид Сәйид улы. Сәнәгать өлкәсендә җиңүче оешма Орча җаваплылыгы шикләнгән Балташ сөт май комбинаты җитәкчесе Насибуллин Рамзил Рауис улы. Рафис улы, котлыйбыз сезне. Район авыл хуҗалыгы оешмаларына хезмәт күрсәтүче җиңүче оешма Агрохим сервис җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять. Оешманың җитәкчесе Гилязов Наил Рауп улы. Сәхнәбез турына рәхим итегез. Төзелеш өлкәсендә зур күләмдә эш алып баручы җиңүче оешма районара юллар төзү оешмасы җитәкчесе Ильясов Рәшид Максум улы. Җирлекләр арасында район рейтингының 2018 ел җиңүчесе Карадуган авыл җирлеге җитәкчесе Низамиев Шамил Вакил улы. Хөрмәтле батырларыбыз, киләчәктә дә мәртәбәле үрләр, матур уңышлар телибез. Бәя биреп бетергесез олы хезмәтегез, ихтияр көчегез өчен зур рәхмәт сезгә. Хәзер залдагы урыннарыгызны алуыгызны сорыйбыз. Бу җегетләребез, бу җитәкчеләребезне районыбызның алтын баганасы дип атасак та ялгышылмастыр. Алар һәрбер матур башлангычның башында торалар һәм үзләренең коллективларын бик матур алып баралар. Барсы өчен дә бик зур рәхмәт, хөрмәтле җитәкчеләр. Инде форсаттан файдаланып, сезне барыгызны да тагын бер мәртәбә улуг хезмәтегез өчен, нәтиҗәле хезмәтегез өчен рәхмәтемне белдерәм. Бүгенге бәйрәм белән ихластан котлыйм. Киләчәктә дә барыбыз да исән-сау булып, тормышыбызда, эшебездә уңышлар булып, бергә-бергә матур итеп районыбызны күтәрергә насип булсын. Бәйрәм белән. Yarlarına nurlar sibir Matur bulup ata bizde Ton şikelle yaptı tuğan jirim Bəxit birgen jirim Tatarstan Ayağına gidip aylarga barmadım Sağınıp kayttım ilim dağınarım Диңгезгә карап елмайгандай балыкый безнең казан ерактан коры җирне шаулы диңгез икән хезмәт сөйгән халкың Татарстан
Күпме жырлар жырлый халкым бүген Туған жерім сенің турында Мен бақытлы сені сүюімді Әйте алсам шушы жырымда